Эфирден алқылар вақытта студияда Олсын Риева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре торак йортларда яшәүче халыкны куркынычсыз кагыйдәләрен үтәргә ут белән сак булырга өнди. Бәлә коза сорап килми, һәм беркемне дә кызганмый. Янгында йорт хуҗасы һәлак була. Озын сүздің қысқасы көп әйтәсе килми дұрысын әйткәндә. Рәхмәт сүзен һәм күбрәк сезне тыңларга. Кызыклы идеяләрне тормышка ашырырга омтылалар. Әлмәт районының беренчеләр хәрәкәте планнары белән уртаклашты. Үш балабыз бар. Кәрим, Тансылу һәм Назлы. Назлыга инде 1 ай. Гаилә бәхете балаларда. Ознакайда күп балалы гаиләләргә таныклык тапшырдылар. 9 март көнне Әлмәтнең шәхси секторда янгын була. Нәтиҗәдә Лесная урамындагы 18-нче торак йорт тулысынча диярлек юк ителә. Йорт эченнән чыга алмый калган Иратның гомере өзелә. Янгын турында хәбәр гадәттән тыш хәлләр диспетчерына көндезге сәгать 1-дә килә. Беренче бүлек хезмәткәрләре килеп җиткәнче, ялкын Лесная урамындагы шәхси йортны тулысынча басып алган була. Корылган йорт катнаш типтән, бүрәнә һәм кирпечтән төзелгән була. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре ачык януны сәгать 2 тулып киткәч кенә сүндерә алалар. Кичке 5-кә хәтле алар янгынны тулысынча бетерү өстендә эшлиләр. Кызганычка каршы янгын нәтиҗәсендә 67 яшьлек Ират үлгән. Янгын чыккан вакытта ул өйдә булган. Ишекләре эштән бикләнгән булгач, йорттан чыгу авыррак булгандыр дип фаразлый белгечләр. 9 марта 26 года в 13 часов 2026 елның 9 марты 13 сәгать 7 минутта Татарстан Республикасы Әлмәт шәһәре Лесная урамы адресы буенча шәхси торак йортта янгын чыгу турында хәбәр килде. Янгын нәтиҗәсендә 120 квадрат метрдагы йорт яна. Янгын нәтиҗәсендә 1959 елда туган Ират һәлак була. Янгынның сәбәбе әлегә ачыкланмаган. В результате пожара сгорел дом на площади 120 квадратных метров. К сожалению, погиб мужчина 59 года рождения. Причина пожара устанавливается. Хәзерге вакытта тикшерүчеләр урында эшли. Аларга вакыйганың төгәл сәбәбен ачыкларга кирәк. Әлеге фаҗигага нәрсә сәбәп булуы әлегә билгеле түгел. Электр үткәргечнең җитешсезлеге, ут белән саксыз эшләү яки җылыту җиһазлары белән проблемалар. Бу очрак шәхси секторда чыккан утның тагын бер ачы искәрмәсе булып тора. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре торак йортларда яшәүче халыкны куркынычсыз кагыйдәләрен үтәргә ут белән сак булырга өнди. Алса Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Мирза Тахиров исемендәге беренче лицей Әлмәт районының беренчеләр хәрәкәте остазларын җәлеп итү үзәгенә әверелде. Биредә муниципаль координация советының киңәйтелгән утырышы узды. Җыелышта Татарстан Рәйсе ярдәмчесе беренчеләр хәрәкәтенең республикадагы төбәк бүлеге совет рәисе Тимур Сөләйманов һәм район башлыгы Гүзәл Хәбетдинова катнашты. Скажи мне, как это все происходит? У нас есть чат общий, красный чат, где у нас все зависимы. Программа иң яхшы тәҗрибәләр күргәзмәсеннән башланды. Мәктәп укучылары, Алабуга политех инженер-техник көллияте студентлары, Высота 116 эзләү отряды үзләренең казанышларын һәм проектларын тәкъдим иттеләр. Күргәзмәдә шулай ук беренчеләр хәрәкәтенең партнерлары да чыгыш ясады. Мисал өчен Кремень спорт клубы үзенең яңа секцияләре турында сөйләде. Ул анда төрле социаль катламдагы яшьләргә бушлай йөрергә тәкъдим итә. Кунаклар төбәк тормышын яхшы якка үзгәртүче инициативалар белән якыннанрак таныша алды. Я в восторге, честно скажу. Так держать, продолжайте так же. Не забывайте сказать спасибо тем, кто вам помог, родителям, учителям, наставникам. Мне кажется, у вас большое будущее, вы уже сейчас показываете. Разум балалар уйлап табулары фестивале җиңүчеләре һәм призерларның эшләре аеруча кызыксыну уятты. Инженер лицее укучылары үзләренең иҗаты һәм хыялларын тормышка ашыру процессы турында сөйләде. Тимофей Лоханов әтисе белән кар чистарту өчен моточана ясый. Мотосани я изобрел, чтобы... Моточананы мин ишек алдындагы авыр урыннардан кар чистарту өчен уйлап таптым. Ул 2 тактлы мотордан, шылбыр, йолдыз, тегәрмәч һәм махсус конструкциядән тора. Барысы да торсын өчен төп нигез чана. Колесо и конструкция, чтобы все стояло. И
Самая главная основа – это сани. Әлмәт районында беренчеләр хәрәкәте 20 меңнән артык катнашучыны мәктәпкәчә яшьтәге балалардан алып студентларга кадәр, шулай ук әтиәниләр һәм остазларны берләштерә. Бүген районда 72 башлангыч бүлекчә теркәлгән. Агымдагы елда тагын 10-ны ачу планлаштырыла. Шулай итеп, планда тагын 7 мең кеше җәлеп итү. Гыйнварда 2719 беренче сыйныф укучысы Россия бөркетләре хәрәкәтенә кушыла. Әлеге проект беренчеләр хәрәкәтенең беренче баскычы. Биредә иҗат һәм спорттан алып медиа һәм сәнгатькә кадәр тормышның барлык аспектларын үз иченә алган 13 юнәлеш тормышка ашырыла. Наши встречи проходят в центре. Безнең очрашулар балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгендә, фабрика яшьләр үзәгендә, шәһәр мәйданчыкларында, балалар бүлмәсендә, китапханәдә уза. Шуңа күрә шәһәрдә һәм районда беренчеләр хәрәкәтен үстерү өчен мөмкинлекләребез күп. Движение первых в районе. Волков Артем Ильич. Гүзәл Хабетдинова һәм Тимур Сөләйманов җирле бүлекчә эшчәнлегенә уңай бәя бирделәр һәм киләчәк үсеше өчен теләкләре белән уртаклаштылар. Озын сүзнең кыскасы күп әйтәсе килми дөресен әйткәндә. Рәхмәт сүзен һәм күбрәк сезне тыңларга. Вы делаете очень важное, нужное дело. Воспитываете подрастающее поколение в духе активности, доброты и ответственности. Хәрәкәтне үстерүдә һәм активистлар тәрбияләүдә зур өлеш керткән остазларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Алар арасында Татарстан Республикасы рәисе грантларының республика бәйгесендә җиңүчеләр булган 5 башлангыч бүлек тә бар. 2нче лицей, 16нчы һәм 21нче мәктәпләр, балалар яшүсмерләр иҗаты үзәге һәм Яңа Нәдер урта мәктәбе командасы социаль әһәмиятле проектларын тормышка ашыруга финанс ярдәмгә лаек дип табыла. И еще блогер Альметьевска. Ознакайда күп балалы гаиләләргә таныклык тапшыру тантанасы узды. Чарада район җитәкчеләре, социаль яклау, гражданнар хәләте актын теркәү бүлеге хезмәткәрләре, гаиләләрнең эш урыннарыннан вәкилләр катнашты. Бүген район җирлегендә барысы 1033 күп балалы гаилә яши. Узган еллар белән чагыштырсак, бу сан күпкә артыграк дип белдерә җитәкчеләр. Шул ук вакытта әлеге гаиләләргә күп ташламалар һәм өстенлекләр дә каралган. Федераль дәрәҗәдә расланган бердәм формадагы таныклык һәм ташламалы статус алу өчен гаиләдә кимендә 3 бала булырга тиеш һәм аларның барысы да яшәү урыны буенча теркәлергә тиеш. Бу хакта Азнакай шәһәренең социаль яклау бүлеге начальнигы Элиза Мәрдәшин аңлатма бирде. Бүгенге көндә алар безнең социаль ярдәм алалар, 30% семьялар безнең субсидия ала торган балалар инде. Әгәр дә күп балалы гаиләнең балалары мәктәптә укыса, субсидия юлга бирелә торган бала юл акчасы. 6 яшькә кадәр балалар даруга акча ала торган балалар инде. Әгәр дә инде студент балалары булса, ул студент балаларга 18 яшь тулган булса, алар инде справка китерә торган була. Безнең социаль яклау идарәсенә укый дигән справка китерсәләр, очно алар инде льготалары, субсидиялары 23 яшькә кадәр дәвам итә. Барлык катнашучыларга район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләү сүзләрен җиткерде һәм менә ул иң күңелле мизгелләр, таныклыкны тапшыру тантанасы. Кайгыртучы күп балалы гаиләләрнең берсе. Һәрвакыт шулай киң күңелле, ягымлы, сабыр, гади булып калыгыз. Таныклык алырга килүче гаиләләрнең берсе Наил һәм Альбина Харисовлар. Элегрәк зур шәһәрдә яшәгәннәр, хәзерге көндә зур гаиләләре белән авылда яшиләр. Олы шәһәрдән хәзер үй корып, шунда яшибез. 3 балабыз бар. Кәрим, Тансылу һәм Назлы. Назлыга инде 1 ай. Хәзер килдек менә шундый тантанага. Рәхмәт бик зур организация өчен, бик шаты. Таныклык тапшыру тантанасында бер-берсен хөрмәт итеп яшәүче 7 гаилә катнашты. Районда мондый чаралар алга таба да дәвам итәчәк. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Матурлык, игелекле гамәлләр ашада туа. Әлмәтнең җиңел канатлар урам театры Путь домой хәйрия фондына ярдәм максатыннан чираттагы фатирнигын үткәрде. Кичә барышында җыелган акча ташландык җан ияләре тәрбиясенә тотылачак ди хәйриячеләр. Мы, трагики, предстанем к вашим же услугам.
Клоунада, фокус, бию һәм пантомима жанрындагы номерлары белән танылган театр артистлары, чакырылган кунаклар, Джем бию студиясе һәм җырчы Венера Мөхәммәтханова белән бүген уртак максатта чыгыш ясый. Ташландык этмәчләргә ярдәм күрсәтүче Путь домой өйгә юл фонды өчен ярдәм җыя. Наш сезон, конечно, начинается в мае. Безнең сезон май аенда гына башлана. Без мәйданнарда, скверларда, паркларда чыгыш ясыйбыз, ләкин хәзер сезон аралыгында да тамашачылар белән очрашырга телибез һәм аларны һәрвакыт үзебезнең хәйрия чараларына чакырабыз. Бу юлы Путь домой өйгә юл фонды белән хезмәттәшлек итәбез. Без йортсыз хайваннарга ярдәм итү темасын күтәрү мөһим дип саныйбыз. Животных путь домой. Мы считаем, что это очень важно, поднимать эту тему поддержки бездомных животных. Театрның сәнгать җитәкчесе Гөлназ Ханнанова билгеләп үткәнчә, фатирчылар форматы күптән инде җиңел канатларның күркәм традициясенә әверелгән. Бу форма шулай ук тамашачыларны игелекле эшләргә җәлеп итәргә мөмкинлек бирә. 2017 елда Татнефть компаниясе ярдәме белән оештырылган театр мондый акцияләрне даими үткәрә. Үз үрнәгендә башкаларны да хәйрия эшләренә илһамландыруын дәвам итә. Чего это? Потипульки, так... Подожди. Так это ты покусал все батоны? Урам театры үз өендәге уңайлы шартларында ташландык җан ияләре язмышына битараф булмаган берничә дистә тамашачыны җыйды. Кунаклар артистларның импровизация чыгышлары һәм фото күргәзмәләре белән ләззәтләнеп кенә калмады. Ярдәм җыюда да актив катнашты. Азак дезинфекция чаралары һәм 10 мең сумнан артык акча фонд хезмәткәрләре аша ияләренә барып җитәчәк. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтсир компаниясе. Әлмәттә бу көннәрдә теннис буенча атналык турнир уза. Анда илебезнең төрле төбәкләреннән 60-тан артык катнашучы килгән. Спортчылар ялгыз разрядта да, парлы этапларда да көч сынашалар. Аларның уенын безнең төрле төркемендә күзәтте. Спорт дөньясында зур теннис еш кына хәрәкәтле шахмат уены дип атала. Бу спортчының аяклары максималь тизлектә корт дистанциясын узса да, аның баш мие секунд эчендә катлаулы комбинациялар төзи дигәнне аңлата. Бу спортта көчле булугына җитми, тиз уйларга да сәләтле булырга кирәк, ди тәҗрибәле теннисчы һәм турнир секретаре. Турнир называется Кубок Федерации турнира города Альметьевск. Турнир Әлмәт Федерациясе кубогы дип атала. Безнең турнирда якынча 8 төрле төбәктән уенчылар катнаша. Теннис минемчә иң матур, нәфис һәм бик көчле спорт түре ул. Время, сколько я сама играю, за то время, сколько я сужу, я могу сказать одно. Теннис — это самый, на мой взгляд, красивый, элегантный и очень взрывной вид спорта. Турнир 2 төп этапка бүленә. Ялгыз уеннар, чыдамлылык һәм шәхси осталык сынавы. Парлы очрашулар исә спортчылардан партнерны сүзсез аңлау сәләтен таләп итә. Турнирда катнашучылар арасында 5 яшендә әлеге спорт төренә килгән Аслан Шайхетдинов та бар. Ул бүген Россия теннис туры спортчысы һәм Әлмәт җыелма командасы әгъзасы булган. 13 яшендә ул инде беренче уллар спорт разрядына ия булган егет. Мне нравится теннис, что взаимодействуют все. Миңа теннис бик ошый, чөнки монда барлык мускул төркемнәре үзара бәйләнештә. Психик һәм физик яктан да уйный белергә кирәк. Бүген мин яхшы уйнадым, җиңдем, уенда яхшы барды. Ләкин үз нюанслары бар инде. Игра шла хорошо, ну и были свои нюансы. Шулай ук спортчы 8 яшендә узган беренче турнирны искә төшерде. Нәкъ менә шул беренче кубок аңарда спортка чын азартны кабызган да инде. Бу матур уен артында бик зур йөкләр тора. Асланның көндәлек режимы минутлар буенча язылган. Тренировкалар атнасына 6 көн. Иртән мәктәп, көндез корт, кичен физик әзерлек. Шушы график белән эш итсәң генә бу спортта яхшы үрләр яуларга була ди ул. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтсир компаниясе. Әлмәттә хатын-кызлар арасында волейбол ярышлары узды. Аның максаты дусларча очрашу кысаларында спортчыларның осталыгын арттыру. Халыкара хатын-кызлар көненә багышланган волейбол буенча турнир Әлмәттә 2нче ел рәттән уза. Быел анда 6 команда катнаша. Катнашучы кызлар арасында волейбол белән бик узак шөгыльләнүчеләр дә, яңалары да бар. Һәм әлбәттә барысы бер тавыштан иң мөһиме волейбол уенында җиңел һәм дөрес туп диләр. Һәм шуның ярдәмендә бер-берләренә очко кертеп, алар үзләренең осталыгын исбатларга ниятли. Туп төп атрибут булса да, катнашучыларның осталыгы һәм һөнәри әзерлеге күпкә мөһимрәк. Хәер, залдагы күп кызлар өчен волейбол яшәү рәвеше. Волейбол для меня это, наверное, самый высший класс эмоций.
Там, наверное, показываешь то, чего не показываешь в своей обычной жизни. Әлмәт Мензәлә яршалыда килгән ханымнар һәм туташлар өчен бу чираттагы адреналин чыганага гына түгел, дусларча очрашып, тәҗрибә уртаклашуда. У нас 9 человек в команде. Играем мы уже давно. Без командада 9 кеше инде күптән уйныйбыз һәм бу принцип буенча формалаштык. Без әле кичке лигада да уйныйбыз. Менә безнең команда белән. Һәм тагын бер-ике кызны үз суфларыбызга чакырдык. Команданы Феникс дип атадык. Җиңел, якты кош. Феникс, ну, птичка. Легкая, легкость и яркость. Ярышны оештыручылар волейбол спорт төренең өстенлекләрен күрсәтергә ашыга. Бу физик һәм акыл үсеше генә түгел, ә командада эшли алу осталыгы да. Монда очрашулар командаларны берләштерә һәм җиңү рухын ныгыта. Данное соревнование у нас проводится уже второй год подряд. Әлеге ярыш бездә халыкара хатын-кызлар көненә багышланган. Инде 2нче ел рәттән уздырыла. Безнең шәһәрдә волейбол буенча хатын-кызлар командалары шактый күп. Балалардан алып өлкәннәргә кадәр. Барлык командаларда җитәрлек әзерләнгән. Димәк, безнең мәйданчыкларда кызу ярыш көтелә. Ожидается, значит, у нас жаркая битва на площадках. Вот. Турнир төбәкнең иң көчле волейболчы кызларын ачыклады, шулай ук Әлмәттә масса күләм спортка кызыксыну уятты. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.